Борыңғы мәшітнің мәхәбәт манарасы Ирактанық мояк кебек юл күрсәтә. Балык Бистәсе районының олы елга халкын һәм кунакларны каршала. Мәшітнең яңартылып ачылган тарихи мизгелләрен хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Аллаху әкбәр, Аллаху әкбәр. Әлеге тарихи иман йорты 19 гасырда төзелгән. Әмма ни кызганыч, бу гыйбадәт йортында 100 елга якын дуга кылуны ишеткәннәре булмый. 2 ел элек ташландык хәлдә калган мәчетне төзекләндерә башлыйлар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хәерле көннәр барыгызга да. Әлбәттә, 140 ел элек безнең ата-бабаларыбыз белән монда нигез салган. Ул нигезне менә кайтардык һәм мин уйлыйм, безнең халкыбыз өчен, безнең динебез өчен бу мәчет бик күп файда китерәчәк. Ички төзекләндерү эшләре төгәл күчерелмәсе белән эшләнгән. Икенче катта гыйбадәт залы берничә бүлмәгә бүленгән, манара нигезе ныгытылган. Ул нәкъ элек эшләнгәнчә итеп торгызылган. Агач баскычлар, зур тәрәзәләр калдырганнар. Заманында мәчет 50-60 ел эшләп ябылган. 1937 елдан төрле юнәлешләрдә хезмәт иткән. 1993 елда гыйбадәтханә итеп кайтарылган. Бик матур булган, бик Аллаһ рәхмәт яусын, эшләүчеләргә дә саулык бирсен. Бик әйбәт булды мәчетебез. Исән сау кайтып урнашты, бөтен авылыбызга безнең берни дә хәвеф кергән шушы мәчет аркасында. Менә бик әйбәт булды. Рәхмәт, президентка да рәхмәт. Халык аны күптән көтте. Җомга намазында беренче көнне үк буш урыннар юк. Икеләтә зур бәйрәм, чөнки борынгы мәчет 19 гасырдан ул килә 70%-ка сакланды. Аллаһка шөкер. Һәм соңгы 1-2 елда бу 3нче мәчет. Мәчетләргә Татарстанның мәдәни мирас статусы бирелгән инде. Иншаллах, мирас әле бер генә буынга хезмәт итмәс. Ләлә Зайнуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.